Этабында біздің 9 конкурсант болды. Шуларның иңнәре бүгінгі бейрәмебезгә шақырылды. Біздің енді елдан-ел туған тілебізні зурлау, оны соқлау, милләтебезне, халқыбызны хақлау үшін эшләр бик күп эшләнә. Ләкин инде барыбызда белгәнебезчә, шушы эшләрне тагын да җанландыру үзеннән, үзебезнең туган телебезне саклау максатыннан быел безнең туган тел елы дип игълан ителде. Менә шушы туган тел елы безнең татар телчеләре, әдәбият укытучылары өчен менә бер дигән мәйданчык. Алар үзләренең максатларын, үзләренең идеяларын шушы елда, шушы чаралар белән, үзләренең эшләре белән тагын да ассызыклап үтәчәкләр. Инде конкурска килгәндә быелгы җиңүчеләребезне без инде узган елдагы планкаларына төшермичә, нәкъ шундый ук республикага үтәрдә итеп әзерләп, республикада урын алырда итеп күрәбез. Барлык катнашучыларга да бик зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Барыгызга да саулык, сәламәтлек һәм иҗади уңышлар теләп калам. Рәхмәт. 3-нче урын Миназова Рәвия Җәмигънур кызы, Шуракай төп гомуми белем бирү мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы. 2-нче урын Салахова Венера Хәмид кызы, Уразай төп гомуми белем бирү мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы бәйгесенең муниципаль этабы җиңүчесе Шәрипова Чулпан Рәмзил кызы, Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатының татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Туган тел һәм әдәбияты укытучыларының бөтен Россия күләмендә үткәрелә торган Туган тел мастер-класс бәйгесенең муниципаль этабында җиңү яулаган укытучыларыбызны сәхнәгә чакырабыз. 3-нче урын Салахова Венера Хәмид кызы. Киредән сәхнәгә баруыгызны сорыйбыз. Уразай төп гомуми белем бирү мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы. 2-нче урын Кашапова Гөлүсә Вәсим кызы, Иске Вайман төп гомуми белем бирү мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Һәм туган тел мастер-класс бәйгесенең муниципаль һәм зона этабы җиңүчесе, Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатының татар теле һәм әдәбияты укытучысы Шәрипова Чулпан Рәмзил кызын кабат сәхнәгә чакырабыз.